Dostlar, Ulu Oşasır ziratında izgi iş başlandı. Менә шушындай матур кыймалар урнаштырыла. Беренче көнендә Нурлы ТКХ егетләре 70 метр кыйманы сузды. Аларга беренче бүленеп бирелгән эш күләме 460 метр тәшкил итә. Bu yıl 2 milyon grant tuttuk. Mikail Pavlovsk'a rahmet. Bek zor. Aның buluştuğu bilen ул акчага инде без тутмакчы булабыз, Алла бирсә, зират киртәсе. Зират киртәсенә без киңәшкән идек инде. Башта берәр нәрсә булса, авыл депутатлары белән саусак чыгарбыз дигән идек. Ну, алар киңәше белән дә аннары имамыбыз Равил абый әйткән иде инде, киртәгә булмас микән, каеннарны кисеп булмас микән, юан каеннарны дигән иде. Biz küçüğümüz bilen eski zapırlarını aldık. Eski zapırlarını algandan soň kayınlarını kestik biz küçüğümüz bilen. Bunlar mene grant akçasına ЖКХ bilen tizledik. Dogovor tizledik. Alар işlerge buldular. Grant akçası milyonda 700 akça köçerdik. ЖКХ'ga почти milyon 100 artığı diye materyalga 500 artığı ясаучыларга Алла бирсә бирәбез дип уйлыйбыз. Калган 300 меңе биш вакытында үтүк иде, шуңа тоттык. Халыктан кергән акчага нинди эшләр башкарачаксыз? Алла бирсә, менә безнең грант акчасына җиткән фатlikine тотабыз без грант акчасы. Халыктан чыган акчаны менә имамыбыз Равил абый әйткән иде, менә капка бар иде алдагы капка. Алдагы капкага зур техника керәлми иде кышкы стартырга. Ул капканы сүтеп аттык. Tamam materyaller aldık. Materyal algandan soň kapkаны куябыз. Аннан җитмәгән киртәләргә Алла бирсә, без продажа итәбез. Авылдан җыелган акчага Алла бирсә.